Хәтерләйм инде ничә еллар элек монда килеп, Балтачта бер бик матур фестиваль конкурс узган иде. Шул конкурста мин катнашып, балаларга җырлар да өйрәтеп шунда инде мастер-класс та үткәргән шикелле идем. Һәм мөнәҗәтләр турында да сүз булды, мөнәҗәтләр. Менә шул ул инде бик күп җирләрдә мин бу мөнәҗәтләрне өйрәттем. Бик күп җирләрдә фольклор ансамбльләрдә төзергә туры килде. Әмма ләкин инде онтылган, кайларда гына булмадым, бик күп. Татарстанның читтәге төбәкләрендә дә булырга туры килде. Кайда ничек үткәрәләр, төрлечә үткәрәләр. Беренчедән, менә монда саф татар теле. Үзебезнең Арча Казан арты теле. Теге сизелә. Саф, чиста. Балалар теге урысчадан түгел. Кайвакытны балалар теге сөйләшәләр яки җырлыйлар, анда сизелә. Аларның урысча сөйләшеп, иләрендә дә, урамда да дигәндәй, һәм монда сәхнәдә татарчаны дөрес итеп әйтергә маташулары аны сизелә. Ә монда күренеп тора менә. Алар урамда да татарча сөйләшәләр, иләрендә дә татарча сөйләшәләр. Һәм менә бу сәхнәдә дә. Менә беренчедән мин шуңа игътибар иттем. Икенчедән, бу нидә? Бу фестиваль бәйгесендә катнашучыларның мине иң сөендергәне менә шушы кичкенә балалар. Бакча яшендәге балалар, күпме бала анда катнашты. Алар бөтенесе теге чәчәк бәйләмнәре шикелле, аллы-гөлле матур киемнәре аларның. Мөселманча. Менә бер кичкенә бала белән фотога төштек. Иң ахырдан инде бу. Ул бала менә булай итеп күлмәген, башындагы яулыгын, күлмәкләре милли инде. Башындагы яулыгын менә булай итеп төзәтә. Менә монда чәчләре күренәме? Ачыла аның чәчләре. Ул менә шуларны булай итеп яулык белән төзәтеп миңа. 2 тапкыр төштек. Икесендә дә менә шайтып шушы яулыгын төзәтте. Димәк, буларның өйрәтүчеләре бар. Буларга теге мөселманча булсын, чын татарча булсын, миллилек тә бар, һәм мөселманлык та бар. Менә шулар мине бик нык сөендергәне, шушы әйберләр булды. Теге ясалма түгел, ә сизеп, балалар үзләре сизеп әйтәләр мөнәҗәтләрне. Ondan соң менә бер ир җегет безнең булды, фамилиясын хәтерләмим, сабырлык мөнәҗәтен әйтте ул. Менә шушы җегетнең катнашуы бу бәйгене тагы да бер күркәмләп җибәрде, бизәп җибәрде. Чөнки ул яшь кеше, ул олы инде, олы дигәнем теге, бәлки 30 яшьләрдәдер ул, менә шул чама. Шундый аның чын күңелдән, чын йөрәктән ул сабырлык мөнәҗәтен әйтте. Миңа аны башта теге онлайн нидән тыңларга, интернет аркылы Миләүшә җибәргән иде, менә бу музыка мәктәбенең директоры. Мин шуны тыңлагач, һичшиксез аңа алдыңгы урыннарны бирергә кирәк дип үземнең фикеремне әйткән идем. Ул икенче урын алдым икән, шулай булса кирәк. Һәр хәлдә ул аның катнашуы ул бик ни булды, бик күркәм күренеш булды. Ondan соң өлкән яшьтәге апалар. Алар мөнәҗәтне тоеп, белеп, сизеп башкаралар. Алар ничек безнең әниләребез, әбиләребез борынгы заманда ничек башкарганнар, ничек булырга тиеш ул, алар шулай аны башкаралар. Алар менә алардан өйрәнергә кирәк. Әле хәзергә алар исән, менә шушы исән безнең апаларыбыз исән чагында, алардан безгә бу мөнәҗәтләрне өйрәнеп калырга кирәк. Башкару осталыгын ничек булырга тиеш. Ondan соң җырлаучылар да булды. Мөнәҗәтне җыр итеп җырлаучылар да булды. Менә анда бер бала кычкырып җырлаучы да бала булды. Мин инде хәзер фамилияларын хәтерләмим. Әмма ләкин пәри башка, җин башка дигән сүз бар безнең татарда. Мөнәҗәт ул башка. Ул җыр түгел. Җырны киң күкрәктән рәхәтләнеп тутырып җырлыйсың, ничек теләсәң шулай акырып җырласаң да, ничек җырласаң да ярый. Мөнәҗәт ул бөтенләй, ул бик нечкәлек сорый. Нечкәлек кирәк аңа. Аңа чын йөрәктән тою, менә бу сүзне тоеп, аны әйтү кирәк. Менә шушы
Хәтта көй дә бик мөһим түгел. Менә шуны син үз көең белән башкару да мөмкин. Бүген мин бер ике мөнәҗәтне үзем элек башкарган мөнәҗәтләр арасында ике мөнәҗәтне башка көй белән башкарганнар ишеттем. Башкаручыларны ишеттем. Башка көйгә салып, бу мине шатландырды. Чөнки һәр якның үзенең көе бар. Ул мөнәҗәтләр бу якта да яшәгән, ул монда да булган, һәм аның манара белән, мәсәлән, манара бәйте, мәчет турында мөнәҗәт. Ул кызны бик яраттым, ул искиткеч матур. Хәзер безнең Казанда быел ни була? Бик матур инде фестиваль, зур итеп оештыралар инде бу фестивальне. Инде ул башланды, ул ачылды инде, аның җибәрделәр инде, аның интернетка куйдылар. Ул турыда анда без дә катнашабыз дип инде шул оештыру инде эшләрендә, жюридә бәлки әле ул турыда сөйләшеп бетермәгән. Әмма менә сезнең районнан монда анда катнаша ала торган кешеләр бар. Ул инде ул Татарстан күләмендә булачак, бәлки Россия күләмендә булыр. Менә анда инде катнашучылар сезнең тарафтан бар. Мин әле район күләмендә шушындый матур иттереп үткәрелгән мондый мөнәҗәтләр, бәйтләр кичәсен әле күргәнем булмады, моңарчы. Чөнки бу шундый оештырылган, күренеп тора, монда җитәкчеләр тарафыннан бик каты ярдәм. Беренчедән костюмнар, икенчедән менә әйтеп үттем, балалар бакчалары. Бу бик күркәм күренеш, балалар бакчалары. Шуннан башлана. Тел дә, дин дә, әхлак тәрбиясе дә, бөтенесе, хөрмәт тә, динебезгә, телебезгә, милләтебезгә хөрмәт тә шул балалар бакчасыннан башлана. Шуңа күрә ул балалар бакчаларының җитәкчеләренә мин бик рәхмәтемне әйтер идем. Һәм менә бу балаларга өйрәткән, мөнәҗәтләрне өйрәткән укытучыларына, аларның җитәкчеләренә бик зур рәхмәтләремне белдерер идем. Чөнки бу сиңа җыр гына өйрәтү түгел. Җыр бу мөнәҗәтләр янында пүчтәк булып кала. Берни түгел. Җыр берни түгел. Аның мәгънәсе дә инде калмады хәзер соңгы вакытта. Бу тәрбия, бу чын тәрбия. Шуңа күрә мин бик разый булып китәм, бик сөенеп китәм. Чөнки минем әнием шушы яктан, минем әнием Сасна авылыннан. Шуңа күрә һәм инде Җәлил хәзрәткә ул әйтте, аның анда укучысы да бар икән, бик матур ул хәзрәттер инде, исемдә калдырмадым. Кара түбәтәй кигән бик матур җегетебез. Бәлки аннары үзегез сорашып белерсез, ярыймы? Аның кем икәнен, анда сакаллы гына матур җегет ул. Менә ул да ярдәм итте диде бу нидә, оештыруда. Менә бу муктасибәткә һәм район җитәкчеләренә. Әгәр дә менә бер кеше бөтен дөньяны күтәрә ала. Әгәр дә аңа дайте мне точку опоры, я подниму земной шар дигән бар бит сүз. Кемнеңдер нинди акыл иясенең. Менә шуның шикелле. Менә бер кешедән башланып киткән шушы бәйге менә нинди дәрәҗәгә күтәрелде, нинди кылач алды. Шуңа күрә һәм инде әлбәттә менә бу музыка мәктәбенә, Миләүшә ханымга иң зур рәхмәтләр аңа. Беренчедән бина искиткеч. Кемгә эләккән әле? Менә мондый кайсы районда бар мондый бина, музыка мәктәбенең. Бу нинди зал? Мондый зал кемдә бар әле? Монда оформлениялар, ниләр, бөтенесе, ул алып баручылар, бөтенесе милли киемнәрдән, бөтенесенең теге телләре чиста, саф чиста. Аннары тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Менә монда балалар шуның кадәр, балалар да, өлкәннәр дә шуның кадәр дөрес иттереп киенгәннәр, саф мөселманча. Безнең профессионал җырчыларыбыз бик күп, профессионал сәнгатьтә эшләүчеләр бик күп, ләкин менә мондый киемнәр, менә бу иттереп, дөрес иттереп, матур итеп, мөселманча һәм татарча да, милли дә бездә булай киенә белүчеләр бар, бер-ике шулай бармак белән генә санарлык. 100дән артык безнең 200ләп, 300ләп, әле 600 дип әйтәләр җырчыларыбыз бар. Менә мин монда чын сәнгатьне күрдем. Сәнгатькә омтылуны күрдем, чын сәнгатьчә яшәүне күрдем. Менә
бу мөнәҗәтләр ул чын сәнгатьчә, милли, исламча яшәү үрнәге. Һәм ул аны өйрәтә, менә шуңа яшәргә өйрәтә менә мөнәҗәтләр. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, шөкер, милләтебез яши, халкыбыз бар, телебез яши, моңыбыз бар, моңыбыз яши. Моннан соң да ул шулай булыр. Иншалла, иншалла. Бик зур рәхмәтләремне белдерәм җитәкчеләргә, район җитәкчеләренә һәм менә шушы оештыручыларга, шушы бәйрәмне, шушы бәйгене оештыручыларга. Һәм алда җиңүләргә ирешүләрен телим. Казан бәйгеләрендә дә матур итеп күренергә һәм зур җиңүләргә ирешүләрен телим. Иншалла. Рәхмәт. Райондашларыма дип әйтәм. Чөнки бу минем дә районым. Бала чагымнан мин монда ялан аяк менә шушы Балтач туфрагын, ялан тәпи, кечкенә тәпием белән шушында тыпы-тыпы килеп, биегән сабан туйларда катнашкан чакларым да булды. Шушында әбиемә минем Мөхәммәд Садыйк бабам, Зөлбухар әбием Соснадан һәм аларның Миннихай абыем, аның хатыны Фатима апа, аларның 5 кызлары, менә шулай без гөрләшеп, шушы Соснада үстек. Шушы Соснаның суларын эчеп үскән бала мин. Һәм ул минем йөрәгемдә, ул минем мәңге озата бара. Һәм мин бер кайчан да онытмыйм Балтачны һәм телим, Балтач һәрвакыт беренче урында булырга тиеш. Иншалла. Амин.